Xayrli kech дип дәшәм сезгә мин Ландыш Нигъматҗанова. Бүген татар эстрадасы яңалыклары белән сезне мин таныштырырмын. Дилә Нигъматуллина бала тәрбияли белми, Айдар Галимов кайда һәйкәл торгызган? Элвин Грей хакында башкорт теле китабында нәрсә язалар? Әлеге сорауларга җавап әзер. Сәгать дәвамында бездән аерылмагыз. Дилә Нигъматуллина бала тәрбияли белми. Дилә Instagram аккаунтында эш буенча очрашулар булса, Сәфинәне өйдә бер үзен бикләп калдырам дип язганнан соң, күпләр аны бала тәрбияли белмәүдә гаепләде. Җырчы моңа каршы үзенең фикерен дә җиткерде. Мин үзем 5 яшьтән өйдә бер үзем кала идем һәм кызымның өйдә ялгыз калуында бер куркыныч та күрмим. Моңа өстәп Дилә кызы Сәфинәнең өйдә үз теләге белән калуы, ягъни аның калырга курыкмавы һәм әнисе белән эшләр буенча йөрергә теләмәве белән бәйле булуын да җиткергән. Йөрәгемнең серләрен җырга үрәм, хәтта җил тынып көйләрен тыңлый. Синең дә сөюты яна сизәм, шуңа йөрәк түзәк көтеп талымый. Еллар узса да, кайда булсам да, йөрәгем ишектә ачып килсен килгәнә. Язмышны узып, сәбәпләр табып, яннарымда булгана шул җитә, шул да җитә. Татарстанның Башкортстанның халык артисты Айдар Галимов туган авылында бөек җиңүгә багышланган һәйкәл куйган. Җырчы үзе фронтовик оныгы. Әлеге гамәлне дә ул үз ата-бабаларына ихтирам йөзеннән, ветераннарыбызга рәхмәтен белдерү өчен булдырган. Айдар Галимов фикеренчә, бөек җиңү яулаган солдатларны онытырга безнең хакыбыз юк. Искән җилдәй гомер үтә көябез шуңа, вакытыннан иртә йөрәк сер биреп куйма, яшибез әле тынмагына. Китә көннәр килә дә китә, яшидек кичә. Китсен көннәр бирешмә йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Китсен көннәр бирешмә йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Татар эстрадасында үз урынын тапкан, тамашачысын булдырган Элвин Грейга өйләнергә тәкъдим ясаганнар. Римма Никитина исемле яшь башкаручы Элвин Грейның кияүгә җырын үзгәртеп, син Радик Юлиакшин, шундый шәп малай, син миңа өйлән давай дип җыр яздырган. Радик әлеге җырны тыңлаганмы, монысы билгесез. Кем белә бит? Бәлки Элвин әлеге җырны тыңлап, тәкъдимне кабул да итәр. Аның да яше бара бит. Элвин Грей янында шау-шу булуына инде күптән күнегеп беттек. Ләкин монысы шатлыклы хәбәр. Татар башкорт телен популярлаштырасы килүен һәр даим кабатлап тора һәм ул әлеге максатына ирешеп килә. Элвин Грей хәтта башкорт теле китапларында үз урынын алган. 4-нче сыйныф дәреслегендә теманы мисаллар белән аңлату максатыннан бүген эстрадабызның популяр җырчысы Радик Юлиакшин исемен кертеп җөмлә төзелгән. Мин җырчы Радик Юлиакшин белән сокланам дип язылган анда. Әлеге җөмләләрне генә укып башкорт теленә мәхәббәт арта алырмы? Вакыт күрсәтер. Ашмады гамәлгә ант итеп бирешкән вәгъдәләр, елама ярсыма, син үзең гаепле барсынма. Елама
Дамир Зиннатуллин эстрадабызның яшь башкаручыларын лабиринтка алып барган. Кызлар мондый сынауны ничек үтәләр? Киләсе репортаждан белербез. Сәлам дуслар, шоу-без тапшыруында бүген татар эстрадасының иң матур юнитлары һәм инде иң матур штурманнары җыелган. Без бүген Дистрикт 7 дип аталган квест бүлмәгә килдек. Кемнәр исән калачак һәм инде кемнәр җиңәчәк, әлеге мизгелләрдә сез белерсез. Һәм инде уенның тәртибен аңлатыр өчен сүзне Клементинага бирәсем килә. Здравствуйте, меня зовут Клементина, и я рада приветствовать вас на этапе District 7 Element. District 7 Element – это игра союзников, штурмана и юнита. Вас, юниты, я отправлю в лабиринт проходить испытания. Ну а вас, штурманы, запру в бункеры. Штурманы, ваша задача управлять юнитом в пути. Для этого у вас будет карта лабиринта и последовательность прохождения дистриктов. Всего их 7. Начинаем мы со слова «старт» и постепенно двигаемся вверх. Первое, куда бы вы отправили своего юнита в этой последовательности, это дистрикт под номером 4, затем 7, 1, 3 и так далее. Как только юнит прибывает к необходимому вам дистрикту, вы читаете ему задание рядом с ячейкой. Юнит выполняет его, находит код. Код передает вам, вы этот код вводите в замок, как мы делали с вами это только что. И в случае, если он верный, замок открывается, и внутри вы обнаруживаете вот такой элемент. 7 дистриктов, 7 элементов. Побеждает тот, кто наберет наибольшее количество элементов. Итак, игра готова вас принять. Готовы ли вы? Да, готовы. Әйдәгез кычкырып. Дуслар, әйдәгез безне дә алып кирип киттеләр. Монда бөтен кеше төрле җиргә карагыз. Бункерга кертеп утырталар. Наручникка китертәләр булай. Ваша рация уже включена и настроена. Карта лабиринта, ваш юнит находится здесь. Улица для ориентировки, номера дистриктов. Далее, доска с испытаниями. Начинаем со слова «старт». Ваш первый дистрикт – это номер 2. Видеонаблюдение. Здесь вы можете видеть... Беренче бункерны карабыздык, анда безнең Айгөл Рәхимова булса, икенче бункерда монда безнең Лилия Хаснулова. Шулай ук аңлаталар. Дуслар, монда Алина Әхмәтшина бара. Алиме? Ага, все, ты меня не читаешь, да? Все 7 дистриктов. Да, я тебя слышу. Все 7 дистриктов ваши юниты на старте. Бункер, лабиринт. Ваш первый дистрикт номер 3. Лабиринт буенча барабыз хәзер. Ой. Мухиеваны очраттык. Нәрсә, ничек хәлләр? Ну, пока, ребят, блин, Связь бармы? Связь бар, мен сені ишетем. Хәзер нишлисең пока? Нинди планнар? Үземне дистриктны эзләп алырга кирәк, поэтому киттек. Давай, киттек. Сәлам. Кил монда. Нәрсә, ничек хәлләр? Синдә шулай ук паникадамы? Мин хәлләр, беләсең, мин бик куркам, да бер нәрсә дә күрмим, камера булмаса, мин бер нәрсә дә. Сиңа хәзер нәрсә эшләргә кирәк? Миңа хәзер вход табырга кирәк һәм входка керергә. Менә нәкъ икенче дистрикт күрсәгез, менә монда без икенче дистриктка беренче бирим булып, менә монда идаларга килергә. Таптыгызмы? Таптыңмы? Тапмадык, анда бер нәрсә юк, анда бер стена гына. Менә шулай результат. Әйдә без карап кирип карыйбыз. Минемчә монда бөтенләй бер булырга тиеш. Монда нәрсәләр бар? Нәрсә куркытасың син мине? Я до сих пор не могу найти свой дистрикт. Ник ишкырасың син? Вообще, везде. Әйтегез монда. Монда 4-нче дистрикт һәм 6-нчы Фаябарова дигән. И 3-нче тоже. Монда осторожно, собака дип язылган. Синдердән куркасыңмы әллә? Я, смотри, мин 6-нчы дистриктка кирдем. Нишле мин монда?
Ана конкурентлар ұшырашты. Дистрикт первый. Дистрикт третий. На улице живет Язылган. Алима ул не? Біздің білен бөлін сөйлешмейді. Нәрсе қалар? Обратно пошла, иди обратно. Я вообще ауыр. Алима сен нешеде паникаға берілесің? Тез. Кірайда мұнда? Нашла. Здесь стоит зеркало. Короче, смотри, найдите iPad и воспроизведите запись. Nasıl dedin? Dostlar, Klementina hazır tabırga bula ilerletiyoruz. Klementina'nın da var. Мен бір қояда мында трупалар, мында оқыралар, мында әлленікер, мен уже почти еладым мында. А, Б, В, Г, Д, Е, Ё, Ж, З, И, К, Л, М, Н, О, П. П деп айттым бітіңді. П, я. Тут цифр, понимаешь, вот 1 было, 2, 3, 17, найди мне 17. Ойынның нәқмә әлеге мезгілінде юнитлар һәм штурманнар урыннары белән алмашынырга мөмкин. Бункердан чыгарып, үзеңнең урынына башка кешене утыртырга була. Ләкин сез алмашынмадыгыз, әйме? Улица мертвых, кызларга кушты. Син бит инде булды. Башы белән диңгә монда күп урамнар. Мы с тобой вообще ничего не открыли еще. Тебе зачем улица Война? Нет, я нашла Клементину. Здесь улица мертвых, здесь, да? Менә. Эх, Алиме, давай, ачып кара әле. Алар хәзер очрашырга тиеш. Это очень действительно. Мин тирләп пешеп. Бер-берегезне аңладыгызмы? На самом деле бөтенселе авыр бик. И ул анда йөгерә, син белмисең ул кая икәнен. И бер-берегезне аңларга менә бу рация белән бик авыр чынлап. Таптыгызмы дистрикт бер булса да? Таптык, но аларны шишергә бик авыр булды безнең өчен. Әле уен дәвам итә. Хәзер сез алмашынасызмы, юкмы? Алмашына. Да? Давай. Да, алмашына. Открывай! Я вашу җибәрик. Чыгарыгыз. Менә теге куркыта башлады, әйме һәм Регина өчен дә бик курктым. Шуның хәтле менә Мин Лилияга әйтәм, сомин бер каяда мында трупалар, мында оқыралар, мында әлленикер, мен уже почти еладым мында. Алмашынасызмы хәзер? Тукта, безнең монда ключ бар. Беләсең, минем йөрәгем прямо менә сикереп тора. Алмашынасызмы? Юк, белмим. Белмим, мин куркам. Хәзер икәүләшеп китәләр инде булай. Анда бик куркыныч син әйткәндә. Монда куркыныч, монда ишетелә теге әллә нинди тавышлар. Миңа менә бу әйберне бирделәр, име Клементина. Мин аны сиңа бирергә тиешме? Давай. Ярый, без сезне калдырабыз. Уен әле дәвам итә, дуслар. Син Клементинаны тапмадыңмы? Тапмадым, кем тапкан икән? Скажи, пусть Литовка Карина идет у нас.
Не, менә монда, қара. Мында ниндидер... 4. Да. 4. 6, 2, 4. 6, 2, 4, в порядке. 2, 4, 6 была. Сіздер қошалығыз. Сәхнәдә, бұлар екеу ернелер. Бункерда бұлар атешліксіз. Негедір қаман лесен Мухиеваға сонлар білен берімлігі. Следующая какая цифра? 20? О, П, Р, С, Т. Т. Тагир. Какой? 12. А, Б, В, Г, Д, Е, О, Ж, З, И, К, Л, М, Н, О, П. 17 П. Чё? Какая? 17. 33 следующая. 33. Я. Я. 33 я была у тебя. Короче, смотри, я тебе это задание тебе оставляю. Тут, короче, просто от А до Я, просто цифры от 1 до 33 сделаны. Просто подставляй под это и все. Я подставлю, давай 17 на то, выйду уже. А, Б, В, Г, Д, Е, Ё, Ж, З, И, К, Л, М, Н, О, П. П, давай там битинде. П, я. Тут цифр, понимаешь, вот 1 было, 2, 3, 17, найди мне 17. П! Сіз қорқасыз ма? Біз бик қорқабыз. Куркыныш, бигрәк тә куркыныш монда. Инде бу. Дип ойлыйбыз. Ну, әйдәгез инде уйнагыз дистрикны. Теге җиңәбез дип кергән идек әйме? Әйе. Булмас. Җиңмибез ахырсын дип уйлыйсыз. Йөрибез монда. Ничек дип әйтергә инде? Теге страх сильнее. Страх сильнее победы. Курку хисе кешеләргә җиңү. Әйе, дөрес. Җиңү теләгеннән. Айса киттек алга. Иң беренче булып булар чыкты, ләкин тегеләр беренче килгән иде бит. Хәзер инде безгә уенның нәтиҗәләрен әйтәчәкләр. Кемнәр җиңгәнен без белербез. Без чыктык. Лабиринттан чыктык. Кызлар, уен тәмамланды. Ничегрәк эмоциялар? Ой, бик шәп. Менә ул беләсезме, ул эмоция сине коткарган эмоция. Ул килеп керде, минем шатлыгым анда. Ой, вообще рәхәт. Дуслар, уен бик кызык, бик мауктыргыч, бик шәпски уен булды. Әйме бик ошады. Эмоциялар менә йөрәк сикерә дип тора. Үз кешеңне коткаргач, әйме, нинди рәхәт булып китә. Ни өчен менә нәкъ бер-берегезне сайларга булдыгыз? Анда бит инде парларны сайларга кирәк иде, башка кызны да сайларга була иде. Ни өчен сайладык? Ну, бәлки без яратабыз бер-беребезне, дусларча. Гомумән алганда инде бу квест теге тормышта дигәндә үзеңне тикшерергә мөмкинлек бирә. Ниндирәк нәтиҗә ясадыгыз үзегезгә? Нәрсә өстендә эшләргә кирәк дип уйлыйсыз? Мин менә шундый утлардан, тавыштан куркам икән. Белмәгән идем, ул куркыныштан куркам. Беләсезме, дуслар, менә тормышта булган, тормышта бит инде төрле хәлләр булып чыга. Менә монда да, бу уенда да тормышның бер кисәге, әйме, үз кешеңне, дустыңнымы, яисә туганыңнымы кай вакытта коткарга туры килә бит инде. Менә бер-берегезне аңлау, шул рациядән сөйләшеп, ничектер күңел белән дә сизергә, рациядә эш түгел монда, әйме, бер-берегезне ничектер аңларга, тандемда эшләргә, бәлки менә дуслык, эстрадада дуслык юк диләр. Менә шунарга мин бераз хәзер игътибар ясадым да, бүтәнчә уйлый башладым. Бәлки дуслык бардыр дип ышанам, әйме. Мин дуслык юк дип уйламаган идем дә. Дөресен әйтегез әле, сез бит инде беренче урынны яуламадыгыз, беренче уенны, беренче урынны башка тандем җиңде дип әйтергә була. Ни өчен сез җиңмәдегез дип уйлыйсыз? Кем аркасында бәлки? Безгә куйдылар менә цель. Без максат, без бер-беребезне коткарырга тиеш. Ул мине коткарырга тиеш.
Ул мине коткарды, ул мине чыгарды аннан. Ул бункердан, ул иң мөһиме безнең өчен. Балалар түгел, менә шулай дип уйлыйм мин. Чын дуслык, ул мине коткарды. Нинди генә бал җыймасак та. Өндәшәләр. Кызлар инде иң эмоциональ тандем дип әйтергә була. Алар инде Ләйсәннең тавышын мин гел ишетеп тордым. Җиңүгә алдан ук ышанып бардыгызмы? Яисә җиңмибез дип уйлап йөрдегезме? Юк, алдан ук уже да. Юк, алай дип мәсәлән без уйламадык. Иң мөһиме безнең өчен иде ул шушы әйберләрне Дистрикларны барысына узырга бөтен һәм инде безнең иң мөһим цель шундый җиңү дип булмады. Безгә гадәттә бер-беренче тапкыр килдек. Юк, мәсәлән мин әйтәм, беренче тапкыр бик кызык, шушындый эмоциялар, кая китәсең үзеңнән ниндидер агент булып хис итәсең, һәм инде тагын бер тапкыр мин монда әлбәттә инде килер идем. Менә бу уен бит инде командада эшли торган уен дип әйтергә була. Гомумән алганда сез командада эшли ала торган кешеләр дип әйтә аласызмы? Төгәл. Ансын хәзер менә белдек. Без икәү аның белән эшли алабыз. Аңламай торган моментлар булдымы? Булды, әлбәттә рациядә тавышын ишетеп ничектер аңлай алмый иде. Психланган чаклар булдымы соң? Булды. Булды, инде без шушы кагыйдәләргә карап, мин ул үзе генә эшләмәде, мин нәрсәдер шулай шутлап, итләп, ничектер шулай менә безнең килеп чыкты. Бик кызык, бик. Җиңүне инде бәйрәм итәргә җыенасызмы? Уйлыйсызмы кич белән бүген очрашып кайбаса да? Нигә очрашырбыз без хәзер? Чәй эчәргә барабыз. Кызлар, сез инде кызганычка каршы җиңүгә ирешә алмадыгыз, курыктыгыз, ләкин шуңа да карамастан ничегрәк эмоциялар? Кызганычка каршы түгел, ул җиңү бу уйнауда иң мөһиме түгел. Иң беренчедән без монда катнаштык, безгә бик кызык булды. Беләсезме, бердән идек, теге бер-беребез өчен бик икәүләшеп курыктыгыз. Курыктык димәс идем, курыктык та инде, но теге ишек дип әйтим, бер-беребез өчен җан аттык. Сезнең психика мондай уеннарга әзер дип уйлыйсызмы? Безнең психика андый уеннарга бердә әзер түгел. Мин теге повседневный тормышта, теге тыныч кына, чтобы спокойно булсын, миңа менә шундый теге страшилкаларны карарга яратмыйм мин, кинолар гомумән карамыйм мин андый. Шуңа күрә минем өчен менә тыныч кына берәр нәрсә шундый булса, мин рәхәтләнеп уйныйм. Менә Дамир беләсең, мин дә Лилия дә бик ничке күңелле кызлар, шуңа күрә андый уеннар безнең өчен бик куркыныч. Гина җылый башлады. Мәйтәм, ничек, нәрсә бу? Камерадан карасам, мәйтәм, кая? Күренми дә бит бу, кая нишлисең бу? Монда бала җылый. Монда мешайты уже колакларымны җабырга тырыштым. Но барыбер теге уже психологически переживаешь теге, уже куркыта. Командада һәр вакытта инде лидер булырга тиеш. Сезнең арада кем лидер иде? Кем бераз теге тынычландырып, әйдә болай эшлибез, әйдә без моны итәбез дип. Әлбәттә, Лилия мине гел тынычландырды. Регина барсы да әйбәт, барсы да яхшы, бик борчылма, барсы да әйбәт булыр. Гел шулай әйтеп торды ул миңа. Дуслар, шулай итеп инде Дистрикт 7 уены ахырына якынлашты. Җиңүчеләр билгеле, без аларны котлыйбыз. Инде кызларга бик зур рәхмәт килгәнегез өчен һәм саубуллашабыз. Пока-пока. Саубуллашыр вакыт та җитте. Киләсе очрашуларга кадәр дип мин Ландыш Ямажанова сезнең белән саубуллашам. Пока-пока. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Мейкап Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Мейкап Ателье.